Бәйрәмне ачып район башлыгы Альберт Хужин фестивальдә катнашучыларны сәламләде, һәр гаиләгә уңышлар теләде. Мы действительно гордимся, что мы стали частью вот этого большого мероприятия. Очень рады гостям и желаем, чтобы мероприятие прошло на высшем уровне. Чара барышында 60 ел бергә гомер итүче гаиләләргә Ныклы гаилә федераль проекты дипломнары тапшырылды. Нишкәбел бәйгесе җитәкчесе Изольда Жуйкова Мөслимдә уздырылучы фестивальгә бик тулкынланып килгән. В восторге, восхищение от вашего районного центра, от района, от людей, от гостеприимства. Крепкие семьи, счастливые семьи, где у нас растут счастливые дети, где не потеряна связь поколений. И что нас очень радует, то, что у нас образовалась дружная семья, содружество семей. Бәйгедә һәр гаилә үзе, балалары, туганнары әтиян турында видеоролик тәкъдим итте. 7 буынны берләштергән нәсел шәҗәрәләрдә, гаилә традицияләрдә урын алган иде чыгышларда. Һәр видеоязманы мәртәбәле жюри зур игътибар һәм кызыксыну белән карады. Нишкәбил конкурсында жюри әгъзасы булып катнашу бик җаваплы. Монда искиткеч матур гаиләләр, берсеннән-берсе матур гаиләләр. Безнең республикабыз күп милләтле, күп конфессияле республика. Монда бөтен милләтнең матур гаиләләре катнаша. Шулар арасында иң булганнарын сайлап алабыз. 18-нче тапкыр үткәрелүче бәйгенең дипломнарын һәм истәлек бүләкләрен Татарстан Республикасы гражданлык хәл актларын теркәү җитәкчесе Гөлшат Нигъмәтуллина һәм Нишкәбил бәйгесе җитәкчесе Изольда Жуйкова тапшырды. Бәйгенең зона турында Мөслим Данын Алиса һәм Айдар Хафизовлар яклап чыгыш ясадылар. Жюри әгъзалары гаиләләр белән әңгәмә уздырып, якыннанрак таныштылар, кызыксындырган сорауларына җавап алдылар. Мөслимдә чыгыш ясаган һәркем финалга үтте. Конкурсантларның һәр кайсына уңышлар телибез. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.